Көтүүбүзгө шатбыз. Бизде шулай. Рахмет. Тапшыруны әзерләп бетердек, эфирга тапшырдык. Иркенләп хәзер 1 сәгать буе сезнең белән сөйләшеп утырырга мөмкинлек бар. Телевидение җомга бик кайнар көн, ул эш бик күп, чөнки без ял көннәренә тапшырулар төшерәбез, сюжетлар төшерәбез, аларны эфирга монтажлыйбыз. Шулай кич белән очрашырга гына мөмкинлек бар. Бер дә сораулар күрмәйм бит сезгә. Әле җыелабыз. Добрый вечер. Урысча язалар монда. Хәлләр әйбәт, кәефләр дә әйбәт. Йөздән артык китте язучыларыбыз. Тирешидән сәлам әйтәләр Шәп безгә. алып баручылар дигән рәхмәт җылы сүзегезгә. Рәхмәт. Тагын кайсы яклардан бар? Рамил, сиңа сорау бирәләр. Синең кайсы авылың, иң яраткан авылың? Какая деревня самая любимая дигән. Татарстанның барлык авылларында яратабыз, һәрберсенә яратып барабыз. Андагы авыл кешеләре безнең үз туганнарыбыз шикелле, шугыллы җылы каршы алалар. Авыл кешесе белән аралашуга рәхәт бит аның. Алар инде телевизордан күреп өйрәнгәннәр, алар сиңа туганың шикелле мөрәҗәгать итәләр, синең белән сөйләшәләр, ачылып китәләр. Шуңа күрә рәхмәт барыгызга. Син булмаган авыл калмагандыр инде Татарстанда. Булмаган авыл юктыр инде. Менә атап кына әйтә алмыйм, шул авылда булмаган әле бездә. Чөнки быел 15 ел булды туган җирнең эфирга чыга башлаганына. Минем монда килеп эшли башлаганга 16 ел булган инде. Рамил туган җир тапшыруын алып бара. Татарстанда 3000-дән артык авыл бар. Яртысын йөреп чыккансыңдыр инде Рамил. 15 елсың? 15 ел. 15 ел дәвамында. Яңа ел бәйрәмнәрендә күрмәй калдым. Нишләргә уйлыйсыз? Сәлам Әлкидән исәнмесез? Казаннан. Кайсы яклардан үзегез дип сорыйлар? Сәрия синең Балташ районыннан икән беләм, кайсы авылдан икән? Мин Арбур дигән авылдан. Якташларга сәлам, Балташ якларына. Рамил минем күрше генә, ул Арчадан. Яңа Кырлай авылыннан. Тукай якларыннан. Аксубайдан кайнар сәлам дигән. Сәлам Арчадан, менә якташларга сәлам. Кайбыш безгә сәлам әйтә, Аксубай, Арча, Балык Истәсе исәнмесез? Туган җир тапшыруын көтеп алабыз, рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт. Караган өчен рәхмәт. Караганыгыз өчен. Анда Сәрия җайсызрак икән, шрифтлар бик вак моның әйме. Әллә яшь бар, әллә күз начарлар. Ләшеннән сәлам. Туган якларга кайтырга тырышабыз, 2 атнага бер булса да. Менә яңа ел бәйрәмнәрендә дигән, яңа ел бәйрәмнән 1 елны да хилафлык итәргә юк, туган якка кайтабыз каршыларга. Мин Балташка үзем дә 2 атнага бер булса да кайтып йөрим. Бу кышкы чорда, җәй көне әлбәттә атна саен аеруча табигатькә чыгарга, юлга чыгарга яратам. Саф һавада ял итәргә, чөнки безнең атна дәвамында эшебез бик тыгыз. Башны ял итәргә, тынычлык, тынлыкны тыңлап йөрсәң дә ял итәсең. Әтнәдән сәлам дигәннәр, Әтнә халкы бик тырыш инде, үзегезгә дә күп сәламнар. Авыл хуҗалыгының тотнагы Әтнә районы дисәк тә ялгыш булмас. Всем привет. Рамил, сиңа монда темаларда тәкъдим итә башладылар. Мөслим районы туган як агрофирмасы терлекләрне киметә. Безгә кирәкзәл диләр. Туган як агрофирмасына барып, ул вакытта 1000 баш терлеге бар иде әле. Киметергә җыеналар дип сюжет күрсәткән идек, инде бетерделәр дә моны. Үтеп баручы булса да кирип чыгарбыз. Сезнең тапшыруларны көтеп алабыз. Рәхмәт. Безгә менә Мәскәүләр кушылды. Хәерле кич исәнмесез? Әлбәт. Әхмәт авылын беләсезме? Әхмәт авылын беләбез. Гармунда уйныйсызмы ди? Рамил, бу синең бакчага булды инде. Бәлки син уйныйсыңдыр? Мин уйнамыйм да, җырламыйм да. Безнең Рамил гармунда уйный. Без лирик. Сәлам Актаныш иске сәфәрдән дигән. Сәфәрдә булганыбыз бар, Актанышларга күп сәламнар. Монда конкрет сораулар язсагыз иде. Монда без сәламләшеп кенә утырабыз. Әле башланды гына бит. Вакыт бик тиз үтә ул, эфир вакыты да бик тиз үтә дә китә, сизми дә каласың аны. Битештән сәлам итәләр. Безнең әле алай прямо эфирга, туры эфирга чыгу беренче мәртәбә, шуңа күрә ниндидер хаталар ниләр китсә, бер гафу әйтә күрсез яме. Туган як редакциясе. Рамил тавышы ишетелде дигән. Мана безнең Фәйрүзә курсы бүлмәдә генә шул ишетсә ишеткәндер. Репетицияны. Менә. Ульян якларына сәлам. Ульяннан монда
Укып та өлгөрүп булмый бит. Рәмит, нигә авылларда терлекләрне бетерәләр дип сорыйлар синнән. Ой, бик авырткан тема инде ул безнең. Чөнки менә бөтен нәрсәгә бәя арта. Әле ит бәясе арта дип сөйләшкән очракта да менә безгә күп мөрәҗәгать итәләр. Итне урнаштырып булмый дип зарланучылар да бар. Шуңа күрә мин үзем авылда терлекне киметкәннәренә инде аптырамыйм. Менә икмәк бәясе күпмегә күтәрелеп китте, печән бәясе артты бик яман. Шуңа күрә әле ул мин көтәм мартларда, апрельләрдә тагын да кимер әле ул. Бик аяныч, авылларны бетерәс килми бит, җөрәгәрни. Чөнки безнең әле бер ни дисәк тә авыллар яшәтә шушы татар теле дип сөйләшәбез, телебезне дә, гореф-гадәтләребезне дә. Әмма ләкин әйтергә кирәк, авылга кайткач ишетелә, үзебезнең яшьтиләрнең, яшьтәшләрнең балалары үзара урысча сөйләшә. Ансын да аңларга була, менә бу бердәм дәүләт имтиханнары, аларга әзерләнәләрдер инде. Әзрәк интернет, телевизор үз эшен эшли торгандыр дип әйтәм. Шуңа күрә авыл балалары хәзер шәһәр балаларының кимен урысча сөйләшү буенча. Балаларыңыз бармы дип сорыйлар, Рәмит, сиңа булды инде бу вопрос. Балалар, Аллага шөкер, 3. Күп балалы әти безнең Рәмит. Хәзер малай балалык яшеннән чыкты инде шуңа. Так, Актаныштан сәлам. Туган җир программасы башланганда. Җыр үзе үк экраннан каршына чакыра була. Сез тапшыруын төшерергә рус группасы белән бергә йөрисезме? Юк, рус группасы белән бергә йөрмибез, аерым йөрибез. Әмма ләкин менә бу тапшыру башындагы музыка дип әйтгәндә, ул күпләрнең күңеленә хуш килә. Шуңа күрә аны үзгәртмәскә тырыштык инде. Менә хәзер безнең бит инде яңа формат башланачак, анда да калдырырга тырыштык. Әмма үзгәртергә теләүчеләр бар инде аны. Шуңа күрә менә үзебезнең телевизор караучыларның гозерләрен дип әйтгәндә исәпкә алып, без шул музыка белән киләсе елда да Алла бирсә чыгачакбыз эфирга. Балаларыгыз бардыр бит дип кабатлап сорыйлар. Рәмилнең 3 бар, баласы бар. Аллага шөкер. Шәхси сорау булды инде, мин үзем кияүдә түгел, минем балаларым юк. Монысы җегетләр кылаган. Җегетләр кылаган, Хәбибуллин дигән сораган. Менә бит. Сәлам Башкортстан, Кара Идел. Сәмсез? Башкортстанда карый торганнардыр без нәйме? Әлбәттә. Тагын нинди сораулар? Бик матур музыка, Музыка. ул өчен татарча, татар күңеленә туры килеп тора торган көй. Туган җир тапшыруын яратып карыйбыз, зур рәхмәт. Сезгә дә рәхмәт. Рәхмәт. Бәлки сезнең безгә җиткерер темаларыгыз бардыр. Монда яза аласыз, без аларны истә калдырырбыз. Гомумән, менә Сәрия үзегез дә барыбер яңалыкларда адымнар белән дә йөрисез, авылларга, авыл кешесе белән аралашуы рәхәт инде. Элек менә бу туган як тапшыруын мәрхүм безнең Алик абый Зиядинов алып барадыр бит инде, Галиутдин абый. Теге аның да хәлен аңлыйм мин хәзер. Элек әйтәләр иде, менә савасыз бит инде, шуны хәтле савасыз бит инде, 10 литр савасыз бит. Ул вакытта кеше уялгандыр инде, сөйләшә алмаган, сөйли алмаган инде бичара. Ул аны әйттерергә тырышкан бит инде. Хәзер Аллага шөкер авылларда да теге тартынып тормыйлар, үз сүзләрен әйтәләр. Әмма ләкин критический сюжетлар төшерергә барган вакытта, язмалар төшерергә барган вакытта качып калу ягын карыйлар. Шуңа күрә ул ягы да бар. Без адымнар тапшыру белән дә авылларга еш йөрибез, чөнки яңалыклар хезмәтенең аудиториясе бик төрле. Адымнар тапшыруында атнага бер тапкыр булса да авыл тормышын, авылдагы мәсьәләләрне күтәрә торган сюжетларны, репортажларны без әзерләп эфирга бирергә тырышабыз. Оренбургтан сәлам әйтәләр. Оренбург якларына сәлам, Сабаларга да сәлам. Менә берничә сорау бар иде, без аларны әйләнеп карый алабыз бит, әйме? Сәгә сез тормышта тынычмы? Минем хукум шундый. Бөтен булганы ишемдәдер инде. Ләкин төрле чаклар була. Чөнки без шундый яңалыклар хезмәтендә эшлибез, монда бөтен нәрсә бик кызу, оператив, дедлайн дигән әйбер бар, эфирга җитешү вакыты. Синең бит инде көне буе эшләгән выпускны, сюжетларны әзерләп чыгарылышны эфирга бирергә кирәк, әле ул чыгарылыш вакытында өлгерми икән, ул эшләгән эшнең кирәге дә калмый дигәнсез, шуңа күрә төрле хәлләр була. Туган җир тапшыруын сез алып барасызмы? Монысы әле яңа гына килеп кушылган. Ахырсы. Бу атнадан яңалыклар көтелә дип сорыйлар. Бу атнада менә әзерләп бирдек. Бик борчый торган сорау, WhatsApp'ка да бик күп яздылар. Уҗымнар ни хәлдә микән дип. Менә без 3нче көн Чистай районына бардык.
шыбырдап яңгыр яуып торганда төшердек. Менә бу яңгыр салкын булганлыктан яңгыр ява да бозулып ката, бик начар инде бу уҗымнарга. Менә шул хакта сюжет әзерләдек, ул чыгачак. Тагын Казымәсе Пәрәү авылына барып төшереп кайттык. Казымәләрендә бик табып булмый бит. Теге бәрабер әзрәк хыялый кешеләр дип әйтим инде. Хыялый дип әйтсәм дә дөрес булмый инде. Менә шушы гореф-гадәтләрне саклап калырга тырышып яшәүчеләр бар әле авылда. Шуңа күрә алар чакыралар, менә аларның барып төшереп калганнарга да рәхәт бит инде карап утырырга да. Сабаларга сәлам, арчыларга сәлам. Башкортстан ягында авыру чыккан терлекләрне яндыралар дип хәбәр чыкты. Моңа ничек карыйсыз? Авыру чыккан очракта аның башка алымы юк инде, шул яндырып кына котылсалар, чөнки бүтәннәргә таратмаска кирәк. Без аны ул авыру таралуны бер яклы гына карыйбыз. Икенче яктан икътисади зыяны аның бик күп. Менә узган ел бит инде мөслимнәргә Яшьлүзән районнарына барып төшердек. Анда миллионнар белән исәпләнә. Килгән зыян, шуңа күрә бик сак булырга кирәк. Кем кышкырт асрый, мал асрый, бәрабер сакланырга кирәк. Яңа елга ничек әзерләнәсез? Әгәр дә яңалыклар хезмәте ягыннан карасак, без әлбәттә яңа елга, яңа ел алдыннан һәм бәйрәм атнасына шундый күңелле, кәефне күтәрә торган бәйрәм белән бәйле репортажлар әзерлибез. Аларны уйлый башладык инде. Үзебез ничек әзерләнәбез? Дусларга, туганнарга бүләкләр сайлыйбыз. Аннары редакциядә әлбәттә без ел сайын чыршы куябыз. Безнең редакциядә 2 өлештән тора. Һәм без әлбәттә ел сайын 2 чыршы куябыз. Киттек. Авылларның юкка чыгуы турында күбрәк тапшырулар кирәк, дуслар. Рәхмәт. Сюжетлар төшергән сюжетларны чыгарып барабыз инде эфирга. Аяныч хәлләр бар, кызганыч әлбәттә. Әмма күрсәтмичә дә булмый дөрес. Чүпрәле районы Иске Шәймәрзә авылыннан бик күп сәламнәр, тапшыруларны яратып карыйбыз. Рәхмәт сезгә. Шәймәрзәдә булганыбыз бар. Киләсе яңа еллар саулыклар алып килсен. Хәзер иң мөһиме исән сау булу. Чөнки без инде 2 ел шундый шартларда яшибез. Яшибез дә, эшлибез дә. Эшлибез дә. Сез өйдә ничә көн генә буласыз? Минем ялым бер генә көн, мин якшәмбе көнне генә ял итәм. Минеке 2 көн, шимбә, якшәмбе. Шуңа күрә атна сайын кайтырга тырышабыз Арчага. Аннан соң авылга менеп төшәбез, әти янына. Аларның хәлләрен белеп торабыз, Аллага шөкер. Yanlış bastım ya. Bilgisselam. Авылларны бетермәскә иде диючеләр күп, бетермәү өстендә эшләүчеләр бармы соң? Эшләүчеләр юк дип әйтеп булмый, чөнки республика программаларының күбесе авыл җирлекләрендә тормышны үзгәртү өчен юнәлдерелгән, ләкин төрле хәлләр бар. Ул программалар белән генә бәрабер авылны саклап калып булмаячак. Төпле бер программа кабул ителмәгән очракта, менә ул теге урысча әйткәндә силевой дип әйтәбез инде. Шундый бер программа эшләп чыгармасалар, менә без сәрия тарихтан өйрәнеп бит инде, укыталар урбанизация, менә 70нче елларда булган узган гасырның дип инде. Ул вакыттагы урбанизация булмаган икән. Колхозчыларга паспорт биреп ашыга чыгып киткәннәр бит инде. Менә заводлар төзелешенә. Ул урбанизация менә хәзер бөтен яшьләр агыла. Бөтен авыл яшьләре соципотека белән квартиралар алалар һәм башкасы дигән кебек инде. Шуңа күрә авыл улыгая. Моны бәлки инде ул программаларны авылга юнәлтергә соңга да калмадык микән. Менә бу дом культуралар, мәдәният йортлары, мәктәпләргә ремонт ясала. Әмма анда укырга балалар юк. Клубларына чыгарга яшьләр юк. Менә без әзрәк ул яктан соңга калдык. Сезгә ничә яшьләр, гаилә хәлегезне дә эштәсе килә, сез сорауга җавап бирдек инде. Сәрия, син бирмәсәң дә мин 76нчы елгы үзем. Мин кияүдә түгел, Рамил өйләнгән, 3 баласы бар. Гаилә хәлебезне кабатлап әйтәбез, әйме? Татарча бик матур сөйләшәсез, афәрин, рәхмәт. Сәлам Балтачтан, исәнмесез? Сезне яратып карыйбыз, рәхмәт сезгә. Бүген без монда Рамил белән адымнар һәм туган җир тапшырулары алып баручылары, редакторлары сезнең белән очрашырга булдык. Тапшыруда бакчачыларга күбрәк киңәшләр бирә торган сюжетлар булсын иде. Ансында булдырылганча эшләп барырга тырышабыз. Менә безнең авылларда да хәвәскәр бакчачылар бик күп. Аларның фикерләрен сезгә җиткереп барырга тырышабыз. Күрсәтеп бетермисез дигән